Гөлдания ханым, мин сезне иң тырыш, иң шундый үҗәт, иң тыңгысыз артистларыбызның берсе дип атар идем. Сез менә һәрбер чыгышыгызны ничектер төптән уйлап, тамашачы хозурына тәкъдим итәсез бит инде. Һәрбер чыгышыгызны төрле элементлар белән дә байтасыз. Ничек уйлыйсыз, менә 21 гасырда җыр белән генә тамашачының игътибарын җәлеп итеп буламы? Халыкка шоу кирәк диләр. Без ул шоуны инде күптән ясадык. Халкыбызда җырның йыртыгы юк дигән мәкаль дә бар бит әле. Менә сез аның белән килешәсезме, әллә инде шулай да җырларга аерым бер таләп, игътибар булырга тиешме? Кай вакыт теге залга да төшеп җырлый торган бит шулай. Тотып карап. Карый торганнар тамашачылар, ой, тотып карыйга күлмәңге дип. Шуңа күрә матур булырга тырыштым инде, булдыра алган хәтле. Соңгы елларда бит инде авыл көннәрен үткәрү бик матур бер гадәткә кирип китте. Сез дә инде мондый чараларда бик актив катнашып киләсез. Менә әлеге чараның әһәмияте хакында да сөйләшеп үтик әле. Менә мондый чараларда миллилек сакланамы? Кай вакыт, ой, булмый ясый алмыйм, эшли, уйный алмыйм дисәң. Соң син бит шуңа укыдың. Давай эшлә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Тапшыруыбызның бүгенге кунагы халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның ат казанган артисты Гөлдания Хәйруллина. Аның иҗаты еллар барган сайын төрлеләнә, затлылана, камилләшә. Җырындагы сүзләр белән әйтсәк, үчләр итеп елларга, җырларга дигән девиз белән яши кебек ул. Хәерле көннәр, исәнмесез Гөлдания ханым, хуш килдегез. Исәнме Гөлүсә, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Менә җырыгыздагы әлеге юлларны сезнең девизыгыз кебек дип әйтеп үттем. Үзегез килешәсезме соң? Килешәм, мин аны шулай дип җырлыйм да, җыр алдына шулай дип тәкъдим итәм. Чөнки тормышның шул вакытына туры килде инде, кайгы хәсрәтләр булган вакыттан соң яңадан сәхнәгә басып, яңадан эшли башлаган вакытка туры килде. Аны Башкортстанның ат казанган артисты Вәкил Мурзин дигән ул җырчы гына иде. Менә шул вакытта җырлар язган икән, миңа тәкъдим итте дә, берничә җырны менә шулай иттереп, шулар арасында менә шушы үчләр итеп елларга, җырларга дигән җыр бар иде. Шуңа бик яратып башкарам хәзердә. Киләчәктә дә инде җырлап, күтәренке кәеф белән яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Алла бирсә, шулай дип өметләнеп яшибез инде. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Гөлдания ханым, әңгәмәбезгә күчкәнче әйдәгез әле башта сюжет карап үтик. Ул инде сезнең хакта, иҗатыгыз турында булыр. Әйдәгез әле, танышыйм әле. Әйдәгез, игътибар экранга. Татарстанның ат казанган артисты, популяр җырчы Гөлдания Хәйруллина республикабызның Сарман районы Саклаубаш авылында туып үсә. Саклаубаш урта мәктәбен тәмамлагач, Казан моторлар заводында эшли. Шунда үзешчән сәнгать түгәрәгенә йөри. Ленин исемендәге Мәдәният сараеның җыр ансамблендә җырлый. Соңрак Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эшкә алына. Түбән Кама музыка көллиятын тәмамлагач, Шаулының төзүчеләр Мәдәният сараенда Эврика мәдәният үзәгендә эшли. 1993 елда тормыш иптәше композитор Рөстәм Хәйруллин белән махсус концерт бригадасы оештыра. Үзенчәлекле тавыш иясе, моңлы да, мәгънәле дә җырлар башкаручы Гөлдания Хәйруллинаны татар тамашачысы бик тиз үз итә. Белем алуында туктатмый ул, соңрак Казан дәүләт мәдәният институтын тәмамлый. Бүген инде Гөлдания ханымны белмәгән кеше юк. Тамашачысы аның иҗаты алдында баш ия. Яшь җырчылар аны үзенә үрнәк итеп ала. Гөлдания пауза һәр даим хәрәкәттә. Аның активлыгына яшь кызлар көләшерлек. Кыскача гына булса да, иҗат юлыгыз белән танышып үттек. Һәм әйтергә кирәк, юлыгыз урау булса да, иң мөһиме нәтиҗәсе бик матур. Менә иҗатыгызның кайсы өлешен аеруча да кадерле дип әйтер идегез. Сез бит инде бик күп ансамбльләрдә дә җырлагансыз. Шул ук вакытта айлар буе гастрольләрдән кайтып кермәгән чакларыгыз да булган. Менә кайсы мизгел аеруча да күңелегезгә уйлап калды? Минем үземә инде иҗатымның һәрбер өлеше, һәрберсе кадерле. Шушы менә дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләгән
Монысы инде беренче адымнар дип әйтергә Иң беренче адым инде заводта булды. Егетләрнең вокаль инструменталь ансамблендә мин әле иң беренче русча җырлый башладым. Аннан инде Ленин мәдәният йортында анда җыр бию ансамбле бар иде. Анда солист булып та, анда инде үзешчән булып, анда җырлау өлешемдәген бик кадерле, чөнки шунда Рөстәм белән таныштык. Аннан инде җыр һәм бию ансамблендә, аннан инде бик кайтасым килмәсә дә Түбән Кама музыка училищесында да бер ярты ел җылый укыдым да, аннан инде менә яшьлек җыр һәм бию ансамбленә җырларга йөри башлагач, утырып киттем, укып бетердем мин музыка училищесын. Аннан инде Чаллыга күчтек, кияүгә чыгып калдым Рөстәмгә. Анда да бик торасы килмәгән иде, чөнки Казанны мин яратта идем инде үлеп. Шулай башта ник калдырдың мине монда дип әйтә торган идем Рөстәмгә. Аннан инде кооперативлар заманы китте, сольный концертлар куярга мөмкинчелек булды. Кайда яшәүнең инде аермасы юк иде. Шуңа күрә менә шулай иттереп, сольный концертлар куя башлагач инде Чаллыда да утырып китеп, менә яшәп калдым инде шунда. Шуңа күрә хәзер инде хәзер сорыйлар да миннән, кайда яшисең соң син дип инде, Казандамы, Чаллыдамы? Мәйтәм, мой адрес Советский Союз, кайда яшәгәнне дә белмим, кай вакыт төнлә уянып китәм дә, кайда ятам соң мин? Кайсы шәһәрдә дип, шуңа күрә гастрольләрдә дә йөргәч, шуңа күрә шәһәрләр алышынып тора, Аллага шөкер, мин бик шатмын моңа. Шуңа күрә кайда гына яшәсәм дә, сәхнәдә басып җырлыйм икән, исәнлек саулык икән, балаларым исән сау икән, тамашачыларым бар икән, сез чакырып торасыз икән, мин бәхетле, Аллага шөкер. Менә Гөлдания ханым, мин сезне иң тырыш, иң шундый үҗәт, иң тыңгысыз артистларыбызның берсе дип атар идем. Сез менә һәрбер чыгышыгызны ничектер төптән уйлап, тамашачы хузурына тәкъдим итәсез бит инде. Һәрбер чыгышыгызны төрле элементлар белән дә байтасыз. Ничек уйлыйсыз, менә 21-нче гасырда җыр белән генә тамашачының игътибарын җәлеп итеп буламы? Менә хәзер бит инде халыкка шоу кирәк диләр. Без ул шоуны инде күптән ясадык. Чыгышлар ясый башлап, башта инде гадирәк сольный концертлар булса, аннан без инде шулай төрләндереп, төрле элементлар кертеп, цирковый артистлар белән эшләп, биючеләр белән куеп, бик вокаллар ясап, шуңа күрә бик күп менә кызыклы булсын дип тырыштык. Инде җырларны да төрлечә алырга тырыштым. Теге халык җырлары да булсын, токмаклар да булсын, фәлсәфи җырлар да булсын, аннан теге эстрада бит әле элек аның хәтле эстрада җырлары юк иде. Менә шул яңа эстрада җырлары да булсын дип, менә шулай программаны төрле итеп эшләргә тырыша идек. Шулай булды да инде бүгенге көнгә хәтле тырышам, менә шулай халыкка кызыклы булсын дип. Җәлеп итәр өчен җыр белән генәме? Бик уңышлы җыр булса, җәлеп итеп була дип уйлыйм. Менә халыкның күңеленә бик ята торган, ул үзе җырлый башлый торган җыр булса, ләкин барыбер ул вакытлыча гына, шуңа барыбер тырышып, үзеңнең концерт программаңны уйлап, кызыклы итеп тырышып эшләргә кирәк дип саныйм. Ondan soң менә халкыбызда җырның йыртыгы юк дигән мәкаль дә бар бит әле. Менә сез аның белән килешәсезме, әллә инде шулай да җырларга аерым бер таләп, игътибар булырга тиешме? Сайлауга килгәндә әйтик. Хәзер бик күп шул. Элек бит әле ул җырлар бик күп язылмый иде. Кай вакыт бер әле менә минем Башкортстанда бер районда Янаулдамысың, менә бер әбинең сөйләгәне исемдә калды. Эй! Җырчылары төрле җырлары гына бер төрле дип. Бер шулай концерт алдыннан килгәч шулай сөйләнеп чыгып киткән. Хәзер бөтен кеше җыр яза, бөтен кеше шигырь яза, җырлар күп, җырлап бетерә алмыйлар. Шуңа күрә җыртыклары да күп инде җырларның. Менә халыкка нинди җырың популяр булып китәр дип тә теге белмисең. Кай вакыт ой шәп җыр дип алып эшлисең инде. Ул халык теге бигисе китми. Яхшы җыр булса да, кай вакыт ой ялып кына алган җыр була. Менә ошо инде нишләтәсең. Менә шулай теге белеп бетереп булмый. Шуңа мин теге
Jırını aldımda jırlamda taşladım, aldımda jırlamda taşladım. Olay da bik yaratı bitirmeyim. Elik biz programmada şulay gül, yona jırlar kubalarga tırışaydık. Nik gerek şunu hatlı yona jır. Yartısı yona bulsun, yartısı eliki halık yaratkan repertuardan bulsun dileri. Şuna göre hazır men şulayrak iterge tırışam. Çünkü yona jır halıkka eli şoapma tege көңіліне кіріп бітелмеске мүмкін. Шоңа көре иғымы мен сайыласам жырны бик яратқан жырларымны сайылайым дағын, мен аларыны теге бір ел жырладым да ташлап қалдырдым. Олай яратмайм, мен міне шондай кешейінді. Теге гіл бір гіне жырлап, халықны туйдырылық табылмасын деп тілшам. Үзігіз үшін алтын орталық ізлейсіз енді, ме? Міне шондай енді, шаманы бірге тұрышам енді, яратам қар бір нәрседе. Міне сіздің сәхне киімлеріңіз хақында да сөйлешіп өтесіз келе. Әйтірге керек, олар да енді башқа жыршыларыбызнықынан бикнік айырылып тұра. Шыл вақытта тігілішлері біләнді, түслері біләнді, олар енді яқты түслер сөйлейсіз ғадетті. Міне сіз оларның модельлерін үзігіз ойлайсыз ма? Әлі енді ердемшілеріңіз бар ма? Электен енді міне жырлай башлағаннан күлмеклер матур болсын деп қай уақыттегі золға да түшіп жырлай тұрған бітіне шошылай тұтып қарап қарай тұрғанлар тамашашылар ой тұтып қарай ғайлы күлмәңгі деп шыңа көре матур болырға тұрыштым енді бұлдар алған қәтлі әлі элекке күлмеклерімнің материалларда көп артистларда ондай күлмеклер жоқ мақтаным әлі. Гүлдания ханым, бұл орында сізні бүлдірем, шынки бізге шолтырату барды бейлелер. Әйдегіз таңлап едік. Хайырлы күннәр, исәнмісіз, таңлайбыз сізні. Хайырлы күннәр, исәнмісіз. Исәнмісіз. Сіздің тапшыруына Гүлдания апа сіздің ижаттығызны бик яратып қарап барабыз. Сізге шындай сұрауыбыз бар еді. Сіз гүл шындай шибер, матур. Бізге сірлерін аңлатып өттігіз әлі. Неде сірлері шындай шибер, матур болып қалының. Бик зор рәхмәт сұрауыңыз үшін сау болашабыз. Менә бит тамашачыларыбыз да ихтибарлы. Мен шалтыратмасларды уйлаған идем, рәхмәт елсын. Ничек дим инде, менә шул күлмәкләр кебек инде үземне дә инде матур итеп сакарга тырышам. Картаймаска тырышам инде. Әллә нәрсәләр эшләмәсәм дә, менә ничектер шамасын белеп артык тазармаска тырышам, чөнки сылуулык шулай керек чыккач бит әле иң беренче тамашачы гәүдәңә карый, битеңә карый, чәчләрең бөтен җиреңә, бөтен күлмәкне карый, бөтен җиреңә карап чыга. Шуңа күрә матур булырга тиеш. Аннан инде әлбәттә җырлар, аннан хәрәкәтләр, аннан калганнар инде тезелеп китә. Мин сирен нәрсә дип әйтим соң инде, аның сире дә юк инде, әллә нәрсә эшләмим. Хәрәкәттә булырга, менә үзеңне инде тутарга, артыгын ашамаска, шуңа әле менә хәзердәген киметтем. Чөнки мин бик ипи яратам, ипигә май ягып, сыр куеп, барлап чәй эчәргә яратам. Артыгын җибәрдем ахыры, шуңа күрә менә әзрәк туктап тордым. Чөнки бер нитсәң, югалтсаң шул шаманы. Аннан кире кайтару авыррак, шуңа күрә шаманы онытмаска спорт белән шөгыльләнсәң бик әйбәт. Аңа күрә җәйгә йөрергә чыгып китәм менә шулай. Менә шулай инде әллә ниләр эшләмим инде. Аллага шөкер әле, моңынча инде. Барысын да үзеңне яратудан башларга кирәктер, шулай бит. Шулай яратып, менә шул үзеңне яратуыңны тамашачыга инде җиткергә тырышсаң, аңаен барыбер нәрсәдер килеп чыга. Гөлдания ханым, менә сез иҗаттан кала социаль челтәрләрдә дә бик актив бит әле. Анда инде сез нинди генә үзенчәлекле фотолар урнаштырмыйсыз, шул ук вакытта берсеннән-берсе кызыклы видеолар да кертеп торасыз. Менә бу эшчәнлекне шулай ук бер хезмәт дип атап буламы? Ой, бик зур хезмәт. Ул бик күп вакытны ала. Менә ул инде шушы бигрәк тә менә шушы начар әйбер булса да ковид вакытыннан башланып китте, ныклап кызып инде. Шуңа күрә алып барырга тырышам хәзер. Лилия белән инде вайннарда төшердек. Менә шул теге күңелсез вакытларда халыкның күңелен күтәреп булмасмы дип үзебездә дә инде ул вакытта җитмәде әле. Чөнки онлайн эшләдек, онлайн концертлар бирдек, аларны төшердек. Аларны теге критика әйтергә генә бик җайлы. Аны төшергә бик вакыт сорый.
Аннан соң бит әле эшкәртәсе дә Аны бар. уйлап табарга кирәк. Эшкә аның алары инде бөтенесе Лилия кулында булды инде. Аны бит әле уйнарга кирәк. Лилия әйтә инде, менә син бит укыдың эстрада театры артистлыкка. Менә хәзер практиковаться ит инде дип. Кай вакыт, ой, булмый ясый алмыйм, уйный алмыйм дисәң. Соң син бит шуңа укыдың. Давай эшлә. Димәк, инде ул сезне алга этәреп тора. Әлбәттә, Лилиянең йогынтысы бик күп булды һәм барада инде, чөнки анан яшьләр белән аралашкач мин бик канәгатьмен, чөнки барыбер яшьләр күбрәк белә. Хәзер алар икенче төрле яши, заман үзгәрә, шуңа күрә яшьләрдән үрнәк алсаң, менә шул заманнан калышмаска ярдәм итә дип әйтәсем килә инде. Менә Лилия үзе күбрәк бит инде яшьләр юнәлешендә иҗат итә. Сез үзегез аңа киңәшләрегезне бирәсезме? Сезнең бит инде тәҗрибәгез шактый зуррак дип әйтик. Сораса бирәм инде, күбрәк үзем киңәш сорыйм. Аннан хәзер әйе, Лилия үзенә күрә икенче юнәлеш алды, чөнки элек халык җырларын, шундый эстрада җырларын минем кебек стильдә җырлый торганы, күбесеннән аңа инде, ой, гел әниң тавышы, ой, гел әниң инде дип. Шуңа күрә аның үзенең теге Үз юнәлеше бар. Улас килде үзенә күрә эшләп, үзенә икенче төрле стильдә юл табып, ул инде җырлый әлбәттә халык җырларында кирәк урында, ретро җырларында, ләкин аның үзенең менә юнәлеше инде. Шуңа күрә үз йөзе, мин үземдә шулай һәр кемнең менә радиоларда бит инде хәзер исемнәр әйтелми, кем җырлаганы. Шуңа күрә менә шушы җырыңа куйгач, синең тавышыңнан тамашачылар таный икән, бу бик яхшы инде. Димәк, синең үз йөзең, үзеңә күрә тембр, үзеңнең юнәлешең бар дип әйтәм. Менә шуңа күрә электән инде минем тавышны бер кемнеке белән дә бутамыйлар иде. Хәзердәген кай вакыт теге радиодан бергәндә Шуннан да бик үзенчәлекле бит тавышыгыз. Гөлдәния ханым, менә соңгы елларда бит инде авыл көннәрен үткәрү бик матур бер гадәткә кереп китте. Сез дә инде мондый чараларда бик актив катнашып киләсез. Менә әлеге чараның әһәмияте хакында да сөйләшеп үтик әле. Менә мондый чараларда миллилек сакланамы? Аллага шөкер, быел шулай бик күп булды. Инде Сабан туйлары да бик күп булды. Кыргызстанга да барып кайттык, Ташкентка да барып кайттык. Менә анда да инде үзебезнең менә шу читтә яшәүче милләттәшләребезнең үзебезнең телебезне, җырыбызны, гореф-гадәтләребезне саклавын күреп кайттык. Шуңа күрә бик шатмын. Үзебездә дә Сабан туйларында бик яхшы бара. Менә авыл көнне бәйрәмнәре бик күп булды быел. Шунда йөри, шуларда җиләктә җыялмыш калдым. Менә әле бетмәде әле, йөрибез. Әле дәвам итә. Анда ничек? Хәзер бит инде әле теге менә бу авырулар белән халык бит инде авылларда концертларында инде бик әзгенә күрде бит инде, озак кына күрәлмичә тордылар. Шуңа күрә алар өчен бигрәк тә шатлыклыдыр дип уйлыйм. Чөнки теге бер генә җырчы түгел, берничә җырчы, Сабан туй кебек уеннар да бар, үзенчәлекле инде интеллектуаль уеннар да бар. Шуңа күрә бик күңелле үтә. Миңа калса авыл халкы канәгатьтер дип, менә әле теге атнаны Сабар айында булып кайттык. Мин бит инде иң беренче концертларны Сабар айыннан башлаганым дип. Аларга да сөйләп кайттым инде, алар авылында да булганым. Шуңа күрә менә элекке менә шул авылларда күптән булган юк, алар белән тагын бер очрашу бик күңелле булды. Алар да инде сагынган, мин дә аларны сагынып шулай ничектер җылылык, дәрт алып кайтасың, рәхәтлек алып кайтасың. Авыл халкы бигрәк тә бит әле ул Тансык алар өчен шулай бит. Аннан соң аларның карашлары да барыбер икенче төрлерәк теге Избалованный түгел дип әйтәсем килә. Шәһәрдә бит инде концертлар күп. Шуңа күрә миңа бик рәхәт, тагын әле аязагына хәтле бар. Шуңа күрә аннан соң да дәвам итсен. Урамнарда да рәхәтләнеп җырлыйм мин. Шуңа күрә анда да менә безнең тамашачыбыз, шуңа күрә һәрбер бәйрәменең үзенә күрә бер тәме бар. Менә әле кичә генә дә Азнакайда тагын бер матур фестиваль булып үтте. Ул инде яңа фестиваль, Зәйнәп фест дип атала. Әйдәгез әле шул хакта да сюжет карап үтик. Зәйнәп минем бик яраткан җырчым. Әйдәгез.
Өлкән буын җырчыларының күбесе татар халык җырларын саклап калу, аларга яшьләрнең игътибарын юнәлтү өстендә эшли. Мисал өчен Татарстанның халык артисты Зайнә Фәрхетдинова кичә генә Азнакайда авыл көе фестивален гөрләтте. Монда иң төп мәгънә халык җырын авыл көен дөрес мәгънәсендә бозмыйча, дөрес итеп тапшыру. Һәм шуңарга киләчәктә дә өйрәнеп, булганын саклап, атлап бару. Бәйрәмгә халык җәүһәрләре өчен җалатучы башка күп кенә җырчылар да килгән иде. Халык җырларының, халык моңнарының бетмәс төкәнмәс. Аларны халыкка җиткерү җырчыларның бурычы булырга тиеш. Менә яшь буынга нәрсә әйтәсе килә, алар инде шул сикерә торган, кычкыра торган җырлар белән мавыкмасыннар иде. Менә инде дөресен генә әйткәндә, урысча әйткәндә, хәтта сарман көен, арча көен, алар җиңел көйләр инде җырларга да шуларны җырласыннар иде. Безнең халык моңлы көйләрне генә түгел, такмакларны да үз итә әле. Моңлы җыр, әлбәттә, ул да кирәк. Ул кешенең җанын тәрбияли торган, халкыбыз бит инде тормышаның җиңел булмаган элегелектән. Шуңа күрә ул әлбәттә моңланган, сагышланган, ләкин бит ул гел сагышка, моңга, кайгыга батып кына яшәмәгән. Алар күңел ачкан халкыбыз, төрле бәйрәмнәре булгананың, кичке уеннар булган, сабан туйлары, әлбәттә, шул вакытта менә шушы җырлы биюле такмаклар, алар инде мәйданның уртасына чыкканнар, төрле кызыклы куплетлар белән халкыбыз шулай уйнап көлеп тә ял итә дә белгән. Шуннан да бик күркәм бәйрәм булып үткән. Гөлдания ханым, шуның белән инде тапшырубыз әкренләп акрынна да якынлашып килә. Минем инде тапшырубыз акрында сезнең киләчәккә планнарыгыз хакында сорап үтәсем килә. Тагын нинди яңалыклар көтәргә? Кызып кына киткән идем әле. Әйе шул. Мин дә инде әле һаман иҗат итәм, Аллага шөкер. Менә яңа җырлар әзерлим. Күп кенә дип инде берничәне. Һәм инде алда әле Солянка концертлары, аннан соң инде Рөстәмнең китабын Алла бирсә чыгарып бетерсәм, аны инде искә алу концерты презентациясын үткәрергә дип торам, Алла бирсә. Планнарым зур инде әлбәттә, ничек килеп чыгар, әле сольный концертлар куярга да дигән хыялларым бар. Алла бирсә, тамашачылар килсәләр, Алла бирсә, тырышып, тагын да матур концерт программалары әзерләп, шарашуларны көтеп калам инде мин. Бик. Без исә үз чиратыбызда зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Гөлдания ханым, сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Яңа җырларыгызны зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Саубуллашабыз, киләчәктә дә мондай очрашулар булып торсын иде. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт чакырган өчен. Бик күңелле миңа сезнең белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар, сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.